Юбилейларны гүзәл яшьлектә каршылау икеләтә бәхет. Бүген күркәм милләттәшебез Гафурова Гөлфия Ринат кызы үзенең 35 яшьлек юбилеен каршы ала. Шул уңайдан якыннары, Ибрагимовлар гаиләсе, Фәния, Мансур балалары белән чын күңелдән аны котларга булганнар. Әлеге теләкләргә Мухаммедовлар, Аиповлар, Кузяевлар гаиләләре дә кушылалар. Туганнарга Аллага шөкер байбыз. Күп туганнар арасыннан кадерлеләрнең берсе Гөлфия без. Үзенең киң күңеле, олы йөрәге, бар кешегә карата да игелекле, мәрхәмәтле була алуы белән ул үзенә җәлеп итә белә. Гөлфия без әле яшь булуына карамастан бу дөньяны тирәнтен аңлый торган кеше. Өендә булдыклы хуҗабикә, эшендә хөрмәт ителгән хезмәттәш. Була бит кайчан кешегә күңел нык тарта. Гөлфия янына да тик барасы гына килеп тора. Ул сөйләшер өчен сүз дә таба, кирәк булса, алтын киңәшен дә бирә ала. Бер сүз белән әйткәндә, үз кешебез. Кадерлебез, сиңа әле яңа гына 35 яшь тула. Димәк, күкрәк киереп, тулы, иркен һава сулап әле яңа гына яши башлыйсың. Без сиңа хатын-кыз бәхетеңне югалтмыйча, якыннарың, дусларың белән бергә матур гомер кичерүеңне телибез. 35тә бар тауларны да җиңел менәргә сыман тоела. Ләкин артык дөньяны кума. Саулыгыңны саклап, барына бәрәкәт дип кенә яши бел. Бәхетең саф, саулыгың нык, кесәң калын булсын. Тормышыңны бизәп, бездә якыннарың һәр вакыт янәшәдә торсын. Рәхмәт бар булуыңа. Без сине барыбызда нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. 35тә ялкыннарның ошкыны төсле үзең. Бәхет, мәхәббәт хисенең яшәвен сөйли күзең. Үзе матур, күз тимәсен, бар эш килә хәлеңнән. Тагы да бәхетле булып яшә әле бүгеннән. Гаиләңдә тынычлык булсын, эшеңдә тик уңышлар, янәшәңдә атлап барсын туганнар, якын дуслар. Үз-үзеңне яратырга кай вакытта онытма. Бәла-хаза, кайгыларга җаныкаем юлыкма. Гомерләрең ак бәхеткә һәр чак теренгән булсын. Бүген бары тик шатлыктан пак күңелләрең тулсын. Кадерле Гөлфия Ринатовна, аңлавыбыз буенча сез матур теләкләргә лаек кеше. Димәк, бу җыр да сезнең өчен. Биеп кенә кадрлары бергәләшеп, күтәрә китә безнең кешеләр. Матур гына итеп биеп, көлеп җырлап үткәрик әле. Çaklarda күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якыннардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын, Кояшы нурын сибә, тик сиңа бүген. Сагышларны онут, елмаеп яшә. Йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда.
şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Bügen türlü bülekler Canı köngelden çıkma matur tilekler Şaklık da kaygıda bulik biz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Küngeline şaklık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda